TV. Unutulmay birinchi saf мәхәббәт. Bilmem, минем unutkаннарын да очратканым бар. Ә менә резидентларыбыз birinchi мәхәббәтләрен хәтерлим икән. Әйдәгез әле, күңел кылларын селкетеп, мәхәббәт турында сөйләшеп алыйк. Мәхәббәт белән тулган сиңа киләм җырын башкаручы Ленар Фаррахов бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Тапшырубыз кысаларында аның клибын соңгы тапкыр карап үтәбез. Сылуқайым, сиңа киләм бүген, бүләк алып ұшам яныңа. Күпме вакыт үтеп китте инде, күңел кәем ярсыр ашқына. Син йөрәгемдә, син күңелемдә, син төшләремә керәсең. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Бу атнада хит парадыбызга кем килеп керер икән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Келемисең, җиргә таман ябам, таманнарга күмелеп килесен дип. Аннаны куа, башлыймы таманнарына, адашмасын юлны күресен дип. Син келемисең, көрмәсен дип син килгәнне. Ай балыкытам, күктән яуды сибән, аннан куа башлыймы төннәрне. Таң аттыра, таудан нурлар сузып, һәм җибәрәм сиңа җилләрне. Мине сихерче, миңа хезмәт итә, мәхәббәтнең гүзәл җеннәре. Сине килмисең, куамы якытлыкна, күрмәсен дип сине килгәнне. Ташылап китәр, мин калырмын көчсез бер пәри. Кояш чыкмас, янамас йолдызларда, шундый хәтер уйлар килгәли. Син килмисең, куамы якытлыкна, көрмәсен дип син килгәнне. Ай балыкытам, күктән
Узган атнаның премьерасы белән хит парадыбызга старт бирәбез. Рәхәтләнеп карагыз, ошаса 13:20 номерына тавыш сүзен һәм җырчының кодын язып юллагыз. Синсез генә көн яктысын тоймый җаным, син булмасаң үтмей көнем, тумый таңым. Яумас кары, исмәс җиле яңгырлары, әй Ходаем, парлый итче ялгызларны. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез тормыш минем өчен далага тиң, шул далада мин үземдә тере ятим. Яшәтергә, яшнәтергә тик син кирәк, яшәү көче минем өчен тик син димәк. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Генә шынга ашмас теләкләре, җир йөзендә шул кадерле кирәкләре. Син булмасаң туктар гомер, туктар вакыт, минем өчен синсез яшәү җирдә артык. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Нәфисә Назарова бу тормышта бер генә тапкыр яраткан һәм шул яраткан кешесенә кияүгә чыккан. Менә бит нинди бәхетле кеше син, Нәфисә. Гаилә бәхете теләп калам. Ә хәзер сүзне үзеңә бирәм. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйыныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атап җырлар җырлыймыш, сүзе матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына аерасың өчен дуслардан ялган саклыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң,
turmaqlı keylərgə Dostlıqlı gül saxlağız Dostluğuzni satmağız Uzun turmuş yolları Birgə atlağız Dostlarım, dost yigitlər qızlarım Sizin bilen şın boğuşup xəyallarım Şın dostluqni satıb alıb bulmayıb Biri bulmayanı bulakka Şın dostlarning balik qadirlarin Ingayingni qo'yib kerakda Dostlar kerak uzun yo'lga chiqsang Dostlar kerak sirlar siylarga Dostlarima otib shirlar shirlaymiz Susima turmaqli keylarga Dostlar kerak uzun yo'lga chiqsang Dostlar kerak sirlar siylarga Dostlarima otib shirlar shirlaymiz Susima turmaqli keylarga Анзор Набиуллин беренче мәхәббәтенең балалар бакчасында булуын әйтте. Мин аның чәченнән тарта идем, ә ул миңа үзенең уенчыклары белән уйнарга бирә иде дип көлде Анзор. Хәзер без аның белән бары тик дуслар, кечкенә чакларны искә төшереп көлешергә бик яратабыз дип сөйләде чираттагы җырчыбыз. Senin şayan gözlerime bolay bağlar Nindi kişiler söyle, nindi kişiler Kerfi kışlarımın ol ağalar Nindi kişiler söyle, nindi kişiler Kerfi kışlarımın ağalar Ayşa kızlarından kışlar olup büyüklüke taban aşamin Koyşakta başım tübeniyem Eyeminem sinnen koşamin Koyşakta başım tübeniyem Eyeminem sinnen koşamin Sinken bilmim senin şayan gözler Nige bulay bilmim bağlar Nindi kişiler söyle Nindi kişiler
Kırfıgışlarından ağalar nindi güçler söyle nindi güçler Kırfıgışlarından ağalar nindi güçler söyle nindi güçler Kırfıgışlarından ağalar Розалия исемле резидентыбыз бүген 6-нчы урында. Җырия исә клипы шы икән, 13-20 номерына тавыш сүзен һәм җырчының кодын ялларга онытмагыз. Озакта калсам да, юлыга чыксам да,
Лилия Гаврилова беренче мәхәббәте белән бер йортта яшәгән. Подъездлары гына төрле булган. Бергә уйнап үстек, аннары бергә мәктәпкә йөрдек. Ул армияга китте, мин аны көттем. Ә аннан соң без өйләнештек дип елмая сөйләде Лилия. Руслан исә беренче мәхәббәтенең исемен дә инде оныткан. Чөнки ул хәлләр күптән булды дип сөйләде ул. Terek zengem kılsa demek min karşı alam. Terezene yağmur şipse seni sağınıp kalam. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Әйе, ярар килештек, сәгать 2-дә кафеда. Битеңе җилләр кагылсын, мин сине назлап үбәм. Яшен яшнәгәнне күрсәң, көнләшүемнән үләм. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Күрсәң, димәк син асыкланам. Сиңа гашыйк булуымнан, мәхәббәтемнән янам. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bit senin yanında. Min bit senin yanında. Динар Зиянгиров мин көндә гашыйк булам һәм көндә беренче тапкыр кебек дип көлдем. Мине дә көлдердем. Эх, Динар, кызлар яратканыңны клибыңнан ук күреп була инде. Хәзер сез дә тамашачылар моңа инанырсыз. Көтәм язайын, ямлы майайын сарыгын.
Yaugan yağımı kuşlar koyduğun sağına Yazın hoş hissi tatlı saf hissi kalada Dünya bizele nurga türlü yanada Yazın yarsın көңіл тыйы Мümkün түгіл ерік ешурын қақмай Бәкіт сайрайды сайрай Gitme gitme yemli yaz Sensiz көңілі болмас Gitme gitme yemli yaz Sende seyir senden az Gitme gitme yemli yaz Sensiz көңілі болмас Gitme gitme yemli yaz Sende seyir senden az Шомар кеслері, сирен естері тарала Көңіл ләззәтке, жаныр рақатке орала Язын мәхәббәт ерет-ерелеп якында Ғашық болдыры, оның яндыры ялкында Yazın sırlı kişler dolu Janda kesler dertli şartlı yaşlık yazın Gelmeyinem belenip olsun Gitme gitme yanı yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yanı yaz Sende suyu senden az Gitme gitme yanı yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yanı yaz Sende suyu senden az Gitme yemli yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yemli yaz Sende suyu senden az Gitme gitme yemli yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yemli yaz Sende suyu senden az Gitme gitme yemli yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yemli yaz Sende suyu senden az Gitme gitme yemli yaz Sensiz köngülle bulamaz Gitme gitme yemli yaz Sende suyu senden az Gitme Әмінә Рәлия Шәрәфиева беренче мәхәббәтен бик сагынып искә алмый. Мәктәп елларында һәркемнең дә беренче сөю вакыты буладыр. Мин дә шулай бер егетне ошатып йөрдем. Тик үзем аңа ошамый идем. Шуның белән мәхәббәтем дә сүрелде. Башканы яратып кияүгә дә чыктым, диде Рәлия. Yazlarda seni очрадым Серле күзләреңә карадым да Бер күрүдә сине ярадым Күзләремә карап сөйәм дидең Бәхетем син дидең язмышым Күз алдымнан китми сине һаман Сөю белән тулы карашым Мин бәхетле бар син булганга Мәңге югама Тик син генә бәхет таратучы
yanımda мәңгі юғалма. Тек сен генә бәхет аратушы, шатлык өләшүче жаныма. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңгі юғалма. Тек сен генә бәхет аратушы, шатлык өләшүче жаныма. Илнур Муфтахов бүген 2нче урында, лидер булырга нибары бер баскыч җитми. Дуслар, әгәр дә сезгә җыр яисә клип ошый икән, 1320 номерына тавыш сүзен һәм җырчының кодын юлларга онытмагыз. Резидентыбыз сездән тавышлар көтеп кала. Әтке исеңдәме синең Ахромка бүләк иткән инде белеге чакта? Улым, истә. Шуңа хәзер җырлап торабыз инде. Яш нурыдай балкый йөзең, әткәйле булганыма тормышым, җылы кочагыңны тоеп яшимен, рәхмәтлемен меңләп сиңа язмышым. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Кирәк чагымда киңәш бирәсең, өндәшәсең миңа улым диеп. Яшә әле әткәй кайгы белми, тормыш юлларымда нурлар сибеп. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Тормышның иң гүзәлен сиңа килә барын бирәсен, һәр чагыңда әткәй терәгеңне, ягымлы йөзеңне күреп яшисен. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт.
Беренче урын иясенең мәхәббәт юлы бик романтик булган. Кызлар, иркенләп утырыгыз һәм тыңлагыз. Мин телефон аша гына бер егет белән таныштым. Бер ай тирәсе телефоннан сөйләштек, ә аннары очраштык. Шул көнне ул миңа тәкъдим ясады. Ә мин төгәл бер ел уйладым һәм ниһаять әйе дип җавап бирдем ди беренче урын иясе Айгөл Мөхетдинова. Айгөл, чын күңелдән котлыйм сине. Бүген син абсолют лидер. Ура! Күзләргә караса да, синең юлың башка, минем юлым башка. Бер үк юллар безнең өчен булмаса да, әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Күңел елый инде, син юатма мине. Икебез дә язмыш кочагында. Урап сагышларга, юлыгып ялгышларга, янабыз бит дөрләп сөю чагында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тормышымнан китеп югалырга, инде күпме була газапланып миңа. Гөл адашып йөреп язмыш буранында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тик нигәдер һаман сине сөям.
Мәхәббәтсез яшәве авыр. Шуңа күрә яратыгыз, сөелегез һәм Татнус ТВ телеканалында яшьлек тавышын карагыз. Сезнең белән мин Лиана булдым. Сау булыгыз. Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.